Разиль Камалов. Sizden alkışlar. Ваши аплодисменты. Разиль Камалов. Разиль бик рахмат сиңа. Хайрлы кич, хөрмәтле дуслар. Исәнмесез? Добрый вечер, дорогие друзья. Всем здравствуйте. Мы рады вас приветствовать на прекрасной набережной озера Кабан. Вы можете подходить поближе к нашей импровизированной сцене. Давайте я в двух словах вообще расскажу, что сегодня будет здесь происходить. Безнең бүген баянчылар джемы дип атадык без бу кичәне. Джем баянистов без монда Татарстанның иң шәп баянчыларын җыйдык, гармончыларын җыйдык һәм алар бүген сезнең өчен чыгыш ясый. Һәм бу кичәне без багышлыйбыз Рөстәм Валиев дигән баянчыга. Кем Рөстәм Валиевны белә иде? Алкышлап алыгыз әле Зинһар өчен. Кто знал Рөстәма Валиева? Да, это прекрасный баянист, виртуоз, композитор. И также это мой папа, и такая была инициатива нашей семьи, и спасибо дирекции парков и скверов города Казани за то, что они посодействовали тому, чтобы это мероприятие состоялось. Да, бик зур рахмәт, алкышлар әлбәттә. Рөстәм Валиевны без багышлыйбыз Рөстәм Валиевка без бүгенге кичәне. Рөстәм Валиев ул үзе 1961 елны Самара шәһәрендә, ул вакытта Куйбышев шәһәрендә туган, музыкаль мәктәбенә йөргән, баян белән шөгыльләнгән, гармонда уйнаган, аннары соң инде Самарда Ялкынлы яшьлек дигән ансамбльдә уйнаган һәм армиядан хезмәт иткәч, ул килгән Казанга, монда бетергән консерваторияны һәм аннары соң инде әкренләп татар эстрадасы белән Татар эстрадасында чыгышлар ясаган. Ул 29 ел бергә Илһам Шакиров белән эшләгән. Менә күрәсездер, менә Илһам абыйга багышланган выставка. Ул аның белән бергә эшләгән, анда әтинең фотоларын да күрә аласыз. Һәм инде гомумән күп чит илләрдә чыгышлар ясаган. Әлфия Авзалова белән эшләгән, күп мәшһүр артистлар белән бергә эшләгән. Һәм без бу кичәне аңа багышлыйбыз. Вот, алкышлар, рахмет. Да, на русском тоже скажу, для тех, чтобы все поняли, здесь не только те, кто понимает татарский, да, мы посвящаем этот вечер прекрасному баянисту, гармонисту, композитору Рустему Валиеву. Он родился в городе Самара, с детства занимался музыкой, но потом переехал в Казань и полностью всю свою жизнь посвятил музыке, окончил консерваторию. Почти 30 лет работал вместе с великим певцом Ильхамом Шакировым. Вот здесь вот слева от меня, справа от вас есть выставка, посвященная Ильхаму Шакирову. После концерта можете посмотреть, почитать, там тоже очень много информации. Да, там есть фотографии Рустема Валиева, вот там еще одна фотография там есть. Да, спасибо. Да. Поэтому можно будет посмотреть, почитать. И сегодня мы пригласили прекрасных баянистов, гармонистов. Не все смогли прийти, у всех дела, лето, но кто пришел, я очень им благодарен, и они сегодня для вас будут выступать. Давайте заранее им поаплодируем. Вот. Да, у нас сегодня будут выступать талантливые баянисты, которых, я думаю, вся республика знает, и в том числе и молодые баянисты, гармонисты для вас выступят. Один из них сегодня вместе с нами. Это Ильяс Фархулин. Давайте его тоже поаплодируем. Ильяс Фархулин, сахнада. Хромкада уйни. Ильяс, рахимит.
İlyas Farhulin. Sizden alkışlar ve aplodismenti. Aferin. Kromkada oynadı. Biz alğa taba barabız, hürmetli dostlar. Hazır indi biz sizin bilen Talyan tavuşların işitirimiz hem sahnede Bulat Şaripov. Sizden alkışlar. Bulat Şaripov. На Тальянке для вас. Bulat Шарипов! Афарим, браво, браво. Еще, Диляр, здесь кричат еще обязательно, еще и Булат появится на этой сцене. По несколько раз выйдут наши артисты на эту сцену, будут вас радовать. Вам нравится? Поаплодируйте, если вам нравится. Да. Давайте подтягивайтесь к нам поближе, слушаем татарские национальные мелодии на татарских национальных инструментах. Мы продолжаем. Дуслар, biz davom etamiz. Ham beriga men Shoqiram hozir bizning ikki bayanchi bo'lashadi bu sahnada. Ular bo'lsa Ramazan Geniyatov ham Ilnaz Dudkin. Yigitlar, rahim etingiz. Sahna sizniki. Хайрлы кеш, добрый вечер. Очень рады вас приветствовать. Сейчас для вас исполним одну фантазию. Она написана Максатом Гумеровым. Кстати, видите, вон Ильхам Шакиру посвящена экспозиция. Как раз таки сейчас будет из его репертуара песни «Ой, был-былым» в обработке Максата Гумерова.
Гульназ Дудкин, Рамазан Гиньятов. Браво, егетлер. Бик зур рахмат. Biz davom etamiz, hurmatli do'stlar. Ham biriga hozir chaqirasi kela. Tag'in bizning bir garmonchimizni, boyinchimizni oldi bo'lsa, Bulat Xismatov ham endi albatta uning bilan birga Rustam Valiyevning yaqin do'sti edi u. Bizning bilan birga Tataristonning xalq artisti bugun Ashat Abu Xismatov, haydagizlar. Alqishlaylik. Xayrli kech, qadrli do'stlar, qadrli tuğanlar. Bek motor yerda, bek motor. Xalq jilgan bizning xalq, jarlı, mыңlı xalq. Men o'zi boram, men aytam narsa jilalar ekan bunda desam, Salavat konserti bitdi. Zo'r sahnada. Bu tirada da jilganlar ekan bunda. Rustamni esga tushiralar ekan. Bundan 2 yil ilk shulay naq shu yerda natigindarak jigitlar shulay boyanlar nelar bilan men so'nga qolib qana anda da kelganim, mana bugun endi o'tib borishlik oldanroq kelib, oldan kelgan bit endi o'rin uchunday. Shunga ko'ra oldanroq kelib, bir-ikki jir-jirlab ketmoqchi bo'laman. Biz Rustam bilan bek do'st edik. Rustam ol bir qachonda men deb burnin ko'tarmadi, maqtanchiq tug'ili. Men uning bilan 2 disk chiqardim. Bek zo'r rahmat, o'rni jumoqda bo'lsin, bir ishlab topilmay mana. Endi 3-diskni chiqaramiz deb yurganda yo'qoldi bit. Telefon şaltırattam, bilmeyim, adresim bilmeyim. Anlar ayteler, Rustam ketip bardı deyip, bana niş etep olmay, orunu jumakta bulsun. Endi bire, onun bile jırlağını biz kirdim qarurmanlarga, Tatar xalq ki, Gülşat apa Zaynaşur şiiri, hem de şulay Gülşat apa şiiri, ansı Zühre Yıldız deyip atala. Bulat, Talyanda mı ne? Bulat indi şu diskiden Rustam abisinden öğrenip, Bana yardım ete, rahmat anarga, Rustamning o'rni jumoqda bo'lsin. Kirdim qor o'rmonlarga, qoldim qorong'ilarga. Kirdim qor o'rmonlarga, qoldim qorong'ilarga. G'aziz boshlar sov bo'lganda, nega yomon suvlarga? G'aziz boshlar sov bo'lganda, nega yomon suvlarga? Kirdim qor o'rmonlarga, bir qishqirib jirlarga. Kirdim qor o'rmonlarga, bir qishqirib jirlarga. Bağrım birge bulsak söz birni ko'rsak da shidarga. Bağrım birge bulsak söz birni ko'rsak da shidarga. Kirdim qor o'rmonlarga, kirmedim alanlarga. Kirdim qor o'rmonlarga, kirmedim alanlarga. Kütüğüz koytur biz deydik, illerde qolganlarga. Kütüğüz koytur biz deydik, illerde qolganlarga. Kütüğüz koytur biz deydik, illerde qolganlarga. Bek zo'r rahmat. Endi hozir Zuhra Yulduz. Mana endi nechikdir narsa deb ataladi, обработка deb atalami? Mars Makarov shikaytgan deb eshitganim bor edi. Mana hozir shu Zuhra Yulduz degan jir. Zuhra Yulduz, tong yulduz, tong bilen geçte sünür. Qunaq bo'lib qanaduslar kilaykan yash umr. Qunaq bo'lib qanaduslar kilaykan yash umr. Ağidilini yengilib bo'ylab bergelep yürmegen biz. Qunaqına yaş ömrünün qadirini bilmegen biz. Qunaqına yaş ömrünün qadirini bilmegen biz.
Şeltir ağıp gider taş taşlama şişmege Yaşı ömürler geri koysa Beleriydim nişlerge Yaşı ömürler geri koysa Beleriydim nişlerge Gençlikte ütten yollara eğlenip korayım hamon Adaştırsa da yaşlığım ükünmesiydin sıman Adaştırsa da yaşlığım ükünmesiydin sıman Adaştırsa da yaşlığım ükünmesiydin sıman Bek zor rahmet, isen sağ olunuz. Bunday işraşular bulup dursun. Bek zor rahmet. Татарстанның халық артисті Асхат Хисматов һәм Булат Хисматов бүгін біздің белән бергә. Бик зур рәхмәт сезгә, Асхат абый. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Дуслар, біз дәвам итәбез. Друзья, мы продолжаем. Вот Рустам Валиев владел не только баяном и гармошкой, вообще интересовался многими инструментами различными, в том числе и играл на курае. И сейчас Ильяс Фархулин для нас тоже сыграет на татарском национальном курае. Давайте наградим его аплодисментами и с удовольствием послушаем. Ильяс, рахмет. Исәнмесез, хәерле көн килгән қонақтар. Рөстәм абый турында 1-2 минут вакытыгызны алып, аз гына сөйләп үтәсем килә. Рөстәм абыйны күбегез баянчы буларак кына белә, әмма ләкин ул безнең Татарстанның халык, шул исәптән Рәсәйнең атказанган артисты, баянчы гына булмаган, ул кулына нинди уен коралы алган, шунда профессиональ дәрәҗәдә уйнаган, көчле музыкант саналган. Шул исәптән баянда, Саратов гармонда, хромка гармонда, курайларда, кубызларда, күпшә курайда кулына нәрсә алган, шуның уен коралында уйнаган зур шәхес. Моны күпләребез белә. Рөстәм абый турында бик бер якты истәлегем белән бүлешәсем килә. Мин белән кичкенәдән иҗаты белән кызыксынып килдем. Үземне белгәннән бирле, ягъни 3-4 яшьтән бирле Рөстәм абыйның иҗаты миңа бик якын булды. Мин карыйдым концертларны, безнең эстрада концертларын, борынгы концертларны карыйм. Анда гел җырчы гына беренче алда тора, баянчылар күбрәк артта тора һәм игътибар аларга әз иде. Әмма ләкин Рөстәм абыйның шундый бер сыйфаты бар иде, ул игътибарны Илхам Шакиров артында уйнаса да, башка җырчы артында уйнаса да, игътибарны үзенә җәлеп итә алган көчле музыкант иде. Моны барчабыз да беләдер, белмәгәннәр яңадан концертларны карасалар, аңа игътибар итәчәкләр. Рөстәм абый бердән-бер дип әйтмим, андыйлар бар, әмма ләкин шул бер кулның бармаклары белән генә санарлык үзенә концерт вакытында бөтен концертны үзенә игътибарны җәлеп итә алган көчле музыкант. Әлеге киләсе унисе әсәр ул безнең Галия Бану һәм Гөлназира. Шушы киемне Рөстәм абыйга рухына дуга булып барып ирешсен. Рөстәм абыйны онытмыйк, аның моңы, аның уйнаган көйләре, аның эшкәртмәләре безнең күңелләрдә яши һәм Алла бирсә яшәр дигән өметтә мин дә яшим. Рәхмәт.
Ильяс Фархулин. Рахмат бик Ильяс. Biz devam etamiz, продолжаем. Sahnada Razil Kamalov. Sizning alqishlar. На сцене Razil Kamalov. Əsərini yasagan aranjovkası üçün. Рахмат. Разиль Камалов. Sizin alkışlar, ваши аплодисменты. Разиль, бик зур рахмат сиңа. Бүгін біздің белән булган үшін большое тебе спасибо. Ну что, продолжаем. Разиль сыграл нам на баяне. Сейчас прозвучит татарский национальный инструмент, тальянка. И для вас играет Булат Хисматов. Давайте поприветствуем. Булат Рахимит. Если кто-то хочет танцевать, не стесняйтесь.
Kotarında yarışına Tatar kuyun yankıratıp Kumligizini aşırga Девушка, вы, блядь, вы не видите, что ли? Видно, что ли? Ёбаный в рот, блядь, а? Булат Хисматов. Şimdi biz ile bir yıl devam ediyorlar. Булат Хисматов. Рахмат. Барыңызға да рахмат күлегіз үшін, исламға рахмат айтасым келе, бізді барымызында ұйыштырған үшін, шынлап та Рүстем абыны ұнытмық, мына бұл күнгі кеш амамәтхия, аның орны жұмақта болсын, мына біздің барымыздың да тігі мына бұл бүйілеріміз, ойналарымыз, аңа дұға болып ерішсін еді. Амин. Рахмат Булат. Рахмат сиңа һәр вакыт килгәнең өчен. Булат Хисматов хәзер безнең сәхнәдә тагын бер Булатыбыз, Булат Шәрипов. Ул инде шулай ук ак төстәге баянда уйный. Рәхмәт.
Булат, рахмат, сен ерак кетме, чөнки сезгә ошыймы, вам нравится, поаплодируйте, если вам нравится, погромче. Егетләргә алкышлап алыйк. Алар чыннан да фәрин, безнең баянчыларыбыз, гармунчыларыбыз. Егетләр, әйдәгез, рәхим итегез, мин... Мында бар концепция. У нас, да, баянисты и гармонисты исполнили свои композиции определенные. Сейчас наш вечер музыкальный близится к концу, и мы его будем заканчивать импровизацией. Да, всегда есть место импровизации, и поэтому сейчас, Булат, ты начнешь, а остальные потом присоединятся, да? Будет такой. 5 баянистов будет, уникальный случай, вместе сыграют. Давайте еще раз поаплодируем. Рахим. Сегодня такой красивый вечер, прекрасная погода, прекрасные люди, прекрасные события. И я бы хотел начать играть прекрасную мелодию из репертуара нашего любимого Ильхама Шакирова.
Tamam рахмат, егетләр китмәгез. Алкышлар безнең бу ойынчыларыбызга. Аплодисменты нашим баянистам, гармонистам. Я напомню еще раз, кто сегодня играл для нас. Булат Хисматов, Булат Шарипов, Разиль Камалов, Ильназ Дудкин, Рамазан Гиниятов, Ильяс Фархулин. Еще раз самые громкие аплодисменты. Иң кайнар алкышлар безнең баянчыларга. Но и отдельных аплодисментов достоин Ислам Валеев, сын знаменитого Рустема Валеева, кто организовал это все. Вот. Булат тагын әйтәсе килә, бүген биредә безнең белән Рөстәм Валиевның хатыны, безнең әниебез Диләрә ханым. Әни, син кайда? Кайдыр монда ул. Менә әни, менә безнең әни Диләрә. Алкышлар аңа да. Еще 2 минуты. Сейчас, подожди, 2 минуты. Да, закончить это уже. Рамазан Гиниятов.